Монда шундай ямле. Тәрәзәләрдә өрфиядәй матур шилтәрләр, шитен аша төшеп малай кызлар әткәй әнкәйләрен көтәләр. Монда шундай якты, юмарт кояш күбрәк шәшә алтын нурларын, әйтә төсле язмыш ник аларның якты балачагын урладың. Монда шундай җылы, һәр баланың тәрбияше күрә күңелен сыйпап шәшләреннән сөя дә ул, качып кына елый түгелеп. Монда шундый тәмле, ниләр генә әзерләми уңган апалар, ни ашасаң шул бар табын сыйла, ни генә юк, хәтта өй икмәге искәйләре шундый таралган. Тик шунысы, бала тонсыклаган әни әти исе килми алардан. Мөэмин мөселманнар тәкъдирнең яхшысына да, начарына да иман китереп яшиләр. Тәкъдиргә иман китермәгән кешеләрне иманлы мөэмин мөселман дип атый алмыйбыз. Аллаһның тәкъдире белән җир шарында яшәүче күпме сабыйларның әтиләре ахирәткә күчәләр. Берәүләр бер бала калдырса, икенчеләре 10 һәм оннан да күбрәк бала калдыралар. Ул балалар әтиләрен югалтып, ятимлеккә дучар булалар. Әлбәттә, әтисез сабыйлар бик күп нәрсәгә мохтаҗлык кичерәләр. Ләкин Аллаһ Тәгалә ятимнәр хакында да кайгырткан һәм аларның ризыкларын да алдан язып куйган. Аллаһ тарафыннан язылган шәригать хөкемнәре ятим балаларына яклауны үз өстенә ала. Әгәр дә адәм баласы шул шәригать кушкан әмерләрне үтәп яшәсә, ятимнәрнең хакына хыянат итмичә, ятимнәргә булган бурычларын өстеннән төшереп барса, ятимнәр дә башкалары дәрәҗәсендә яшәячәкләр. Алар бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле, сәгъдәтле булачаклар. Кем соң ул ятим? Ятимнәр хакын белеп, аларга карата булган бурычларыбызны үтәр өчен, без иң башта ятимнең кем икәнен аңларга тиешбез. Дөрестән дә, кем ул соң ятим? Фикъһ галимнәре фикеренчә, ятим ул әтисе үлеп киткән, үзе бәләгатькә җитмәгән баладыр. Сорау: әгәр дә сабый бала көннәрдән бер көнне бәләгатькә җитсә, ул ятим хөкеменнән чыгамы? Җавап: әгәр дә бала бәләгатькә җитсә, ул ятим хөкеменнән чыга. Ләкин кайбер ятим балалар 12 яшьтән үк бәләгатькә җитәләр. Әмма акча табарга, гаилә корып җибәрергә хәлләре җитми. Халыкча әйтеп әйтсәк, кулларыннан килми. Тулырак итеп әйткәндә, алар физик яктан җитлеккән дип саналсалар да, бу яшь үсмерләр әле матди яктан да, рухи яктан да гаилә тотарлык дәрәҗәгә ирешмәгәннәр. Буларга истәп, акылга утырмаганлыкларында әйтмичә кала алмыйм. Менә андыйлар белән нишләргә? Сорау: әтисе үлгәч, бала ни өчен ятим булып санала? Аның бит әнисе кала. Баланы ул тәрбияли ала. Җавап: беренчедән, ятим сүзе Коръән белән сөннәттә еш кулланыла. Аят һәм хәдисләрдә дә баланың әтисе үлгәннән соң ятим булып калуы аңлатыла. Икенчедән, әти кеше балалар өчен җаваплы. Ул балаларын урын җир, кием салым, азык-төлек һәм башка кирәк-яраклар белән тәэмин итеп торырга тиеш. Барысы да әти өстендә. Әни кешенең мондый бурычлары юк. Моннан тыш, ир хатынын да тәрбияләргә тиешледер. Шуңа күрә, гаилә башлыгы вафат булганнан соң, балалар ятим булып калалар. Бозланган тәрәзләрдә күзләр, инде күпме гомер кемнедер көтәләр. Кар баскан сугмактан җитәкләп балалар,
Абыйлар, апалар, кайдадыр баралар. Шәнишкеле юрган, бар дөнья йоклаган, һәр төнне бер үк төш әнисен азлаган. Һәр иртә тәрәздә шул ук яшьле күзләр, төшендә назлаган әнине көтәләр, төшендә назлаган әнине көтәләр. Тик килми нигәдер, дәшми балам диеп, үзебезнең өйгә алып барам диеп. Салкын бөркегәндер тәрәзәнең бозы, без бит сине ялгыш югалтканбыз, кызым. Шәнишкеле юрган, бар дөнья йоклаган, һәр төнне бер үк төш әнисен азлаган. Һәр иртә тәрәздә шул ук яшьле күзләр, төшендә назлаган әнине көтәләр, төшендә назлаган әнине көтәләр. Тагын салкын иртә, тагын шул тәрәзә, тик бүген тәрәздән карамыйлар күзләр. Әллә соң кинәттән нәрсәдер үзгәргән, оялганмы күкләр яшь тамган күзләрдән. Шәнишкеле юрган, бар дөнья йоклаган, һәр төнне бер үк төш әнисен азлаган. Һәр иртә тәрәздә шул ук яшьле күзләр, төшендә назлаган әнине көтәләр, төшендә назлаган әнине көтәләр. Салкын шыксыз өйнең ишекләре ачык, сабыйлар кулында арзанлы уенчык. 7 яшьлек кызчыкның тамган күз яше, арзанлы уенчык иң якын иптәше, арзанлы уенчык иң якын иптәше. Төшендә назлаган әнисен көтәләр. Детдом. Рәшәткәле койма ярыгыннан карап тора бала. Кыз бала. Сары чәче дымлы күзләренә кереп, тузлы яшьләренә чылана. Мөлдерәтеп күпме карамасын көткәннәре һаман туманда, мөмкинме соң тану? Ташкын халык уңга, сулга үтеп торганда, кояш көлә. Кояш кайгысымы, үз кояшың янда булмаса, тормышмы ни, әти әни сүзе бүлмәләргә яңгырап тулмаса. Сукылдавын беркем ишетмәде. Бүген дә ул бәхетен тапмады. Иртәгәгә зур ышаныч белән гарип курчак тоткан гынаксыз кыз кирпич игә карап атлады. Элек балалар якыннары үлеп ятим калсалар, бүген исә сабыйларны ата-аналары теләсә кайда ташлап калдыралар. Ул ташландык балаларны хөкүмәт учрежденияләрендә эшләүчеләр, балигъ булмаганнар һәм яшүсмерләр белән эшләүче милиция хезмәткәрләре, опека һәм попечительлек бүлекләрендә хезмәт куючы белгечләр, көзен басу кырлардан бәрәңге җыйган шикелле, урамнардан, ташландык йорт подвалларыннан җыеп,
ятимнәр өчен ачылган балалар йортларына илтеп тапшыралар, тәрбиягә бирәләр. Кайбер аналар балаларын исән килеш чүплекләргә ташласалар, икенчеләре 40 градус салкында 9нчы каттагы балконнан кар өстенә ыргыталар. Ташландык балаларның кайберләре исән имин, кайберләре гарип гыраба хәлендә ятимнәр йортына эләгә. Анда алар әти-әниләре вафат булу сәбәпле ятим калган балалар белән инкубатор шибиләре шикелле ата-анасыз гомер итәләр. Шибиләрнең телен без аңламыйбыз. Гаятки алар да минем әти-әнием кайда дип йылый-йылый әти-әниләрен сагынып бер-берләреннән сорыйлардыр. Ә менә ятим балаларның телләре ачылгач, һич шиксез алар үзләренең әти-әниләре турында уйлыйлар. Бу уй сабыйларга тынгылык бирми. Көннәрдән бер көнне исә ул аларның бәгырьләрен телеп ташып ага башлый. Телләре белән әти, әни дигән сүзне әйтмәсәләр дә, йөрәкләренә җыелган сагыну, сагыш күзләреннән тамчы яшьләр булып ага. Сабыйлар күпме күз яше агызалар икән. Ул күз яшьләрен җыеп, аннан елга ясасалар, җир өстендәге елгалар саны тагын бергә артып китәр иде. Әйе, Шулман елгасы шикелле үк булмаса да, дөньядагы кечкенә бер елга сыман булып агар иде. Әй, ятимнәрнең әти-әниләре, сез бит балаларыгыз була торып, аларны ятим иттегез. Сезнең балаларыгыз хакыйкый ятимнәр белән бергә ятимнәр йортларында, ә сез кайда? Нигә сез алар янына бердә бармыйсыз? Нигә сез балакаем дип эндәшмисез? Нигә сез аларны күкрәкләрегезгә алып кышып яратмыйсыз? Нигә сез аларга тәмле ризыклар пешереп ашатмыйсыз? Әйе шул, аңлыйм мин сезне. Сезнең алар янына ни өчен бара алмаганыгызны да беләм. Һәм мин сезгә моны курыкмыйча әйтәм. Әй, балаларын чүплекләргә ташлаучылар, ятимнәр йортында калдыручылар, сезне бу начар, гынахлы гамәлләргә этәрүче сәбәпләр берничә. Шуларның беренчесе сезнең Аллаһтан ерагаюгыз. Сез Раббыгыз Аллаһ турында бер нәрсә дә белмисез. Аллаһы Тәгалә турындагы фикер бөтенләй башыгызга да килми. Чөнки сезнең уйлый торган акылларыгызның ярты ягы күгәргән, миләрегез эшли алмый торган дәрәҗәгә җиткән. Сез бу дөньяның хуҗасы кем, аның нинди сыйфатлар белән сыйфатланганын, нинди исемнәр белән исемләнгәнен белмисез. Аның нинди эшләргә кадир булуы турында бөтенләй уйламыйсыз. Сезнең акылларыгыз дөнья малын кайдан табарга, нәфеснең таләпләрен ничек итеп канәгатьләндерергә дигән ният белән яши. Әгәр дә сез Раббыгыз Аллаһ турында бераз өйрәнер булсагыз, гаятки, сезнең балаларыгыз ятимнәр йортында булмаслар иде. Алар сезнең белән бергә, сезнең итәкләрегездә, кочакларыгызда сөйлеп һәм сөенеп яшәрләр. Сезгә әтием, әнием дип елмаеп эндәшәрләр иде. Алар да, сез дә бәхетле һәм сәгадәтле булыр идегез. Әй, ятим исемен алган, ә хакыйкатьтә ятим булмаганнарның әти-әниләре. Әлбәттә, диннән аерылу сезнең генә гаеп түгел икәнен мин бит яхшы аңлыйм. Кайбер адәмнәр сезне, безне үзебезнең хак динебездән 70 ел буена аерырга маташтылар. Һәм аларның кайберләре үз максатларына ирештеләр дә. Ләкин бүген безнең илдә демократия. Һәр кем теләгән динен тотарга хукуклы. Сез бүген хак булган динне алып, шуны яхшылап өйрәнеп, Раббыгыз Аллаһы Тәгалә белән яңадан дуслашып, арагызга мәхәббәт урнаштыра алу мөмкинлекләренә иясез. Әгәр дә сез минем насихатләремне тыңлап, Раббыгыз Аллаһны хак иләһ дип танып,
оның белән дуслашып, оның әмерләрен үтәсәгез, ул чагында ятим балаларыгыз белән бергә буларсыз һәм дөньяда да бәхетле, сәгадәтле тормыш итә башларсыз. Ахирәттә сезнең өчен Аллаһның җәннәтләре булар. Инде сез ташлап калдырган балаларга килгәндә, аларның хәле акыл белән уйлаганда хакыйкый ятимнәрнекеннән дә авыррак. Чөнки әти-әнисе була торып та, ул аңардан мәхрүм булып яши. Ул бала гаилә җылылыгын таба алмыйча аптырый, хәсрәтләнә. Кайбер мәрхәмәтле, шәфкатьле кешеләр ул балаларны ятимнәр йортыннан үз канатлары астына алып тәрбиялиләр. Аларга Аллаһы Тәгалә камил иман һәм тәүфик, һидаят насип әйләсен. Андый аналарны Аллаһы Тәгалә дә, аның Рәсүле дә яраткан. Караучысыз калган ятим балаларны үз гаиләләренә тәрбиягә алган аналар хакында ил башлыгы үзенең чыгышында ихлас күңелдән матур итеп булай дигән иде. Төрле сәбәпләр аркасында авыр тормыш шартларында калган, ятимлеккә душар ителгән гөнаһсыз балаларга ана назын бирүче, оларның киләчәк язмышын хәл итүче хатын-кызларның бу изге эшләре бәяләп бетергесез. Сезгә күпме генә матур сүзләр әйтсәк тә, аз кебек тоела. Биреп тумадык бу яктыдан ягызга, табу нигә кирәк иде кертмәгәч ягызга, сыйдырмагач күңелегез, әйегез торагыз, ник кирәк булды яй безгә җан бирүегез. Без әллә ямьсез кызлармы, ямьсез малайлармы әллә, әти-әни дигән сүзне әйтәсе бик килә. Без әллә ямьсез кызлармы, ямьсез малайлармы әллә, улым кызым дигән сүзне ишетәсе бик килә. Хәтта авыз итәрмәгәч җылы күкрәк сөтегез, бер мәртәбә күрсәтмәгәч әйегез торагыз, ник тутырдыгыз дөньяга дем ятим итәр өчен, урамнарда, вокзалларда ыргытып ташлар өчен. Без әллә ямьсез кызлармы, ямьсез малайлармы әллә, әти-әни дигән сүзне әйтәсе бик килә. Без әллә ямьсез кызлармы, ямьсез малайлармы әллә, әти-әни дигән сүзне әйтәсе бик килә. Җан асрау диләр.
Димәк, дөньяда бар асрамага калган җаннарда. Асрамага бала бирәм. Шул чордагы бу татарны ничек аңларга? Уйлап баксаң, ничек исәнсең без? Гомер ышанычлы, юк ваем, асрамага калган татар җанын асрамага алды Тукай. Әгәр безне Тукай якламаса, таянырга ул да булмаса, татар сүзе бер сүгенү сүзе булып кала иде ләбаса. Яуга ул калкансыз барып кирде һәм кылычка кылыч һаманда, бәхетсез дә, тәхәтсез дә килеш без адашып калган заманда. 30-га да җитә алмаган бер үсмердән гел дуга көтәбез. Җирне дер селкеткән зур халыкның үги ула түгел микән без? Илгәре ятимнәрнең хәле хәзерге ятимнәр хәленә караганда авыррак булган сыман тоела. Чөнки илгәре заманда дәүләт ятимнәргә бик игътибар итмәгән. Шуңа күрә ятимнәр йортлары да төземәгәннәр. Безнең әби-бабайлар һәм әти-әниләр яшәгән чорларда халкыбыз иманлы, азмы күпме динле булганнар. Алар Аллаһның Коръәнен укыганнар. Ятимнәрне туганнары карарга тиеш дигән фикер белән яшәгәннәр. Бүген исә көчле дәүләтләр ятим балаларга игътибарны күбрәк бирә. Дәүләт башлыклары ятимнәрне тәрбияләр өчен аерым фондлар булдырып, бюджеттан тиешле дәрәҗәдә акчалар бүлеп, шуларга ятимнәр өчен урын җирләре, кием салымнар, азык-төлек алуны, аларны тиешле дәрәҗәдә тәрбияләүне контрольдә тота. Ләкин ятимнәргә нинди генә мул тормыш булдырсаң да, алар барыбер үзләрен башкалардан кимсетелгәнрәк итеп саныйлар. Төрмәдә утыручылар да шундыйрак хәлдә. Аларга ризык, урын җир бирелсә дә, азатлыктан мәхрүм булганга күрә, үзләрен азат кешеләр дәрәҗәсендә хис итә алмыйлар. Илгәре заманда халык ачлы-туклы гомер иткән. Гаиләгә килеп кергән ятимнәр дә күп вакытта ачка киселеп яшәгәннәр. Шуңа күрә алар ятим генә түгел, фәкыйрь, мискин дәрәҗәсендә булганнар. Аларның кайберләре ризык таба алмагач, хәллерәк кешеләрнең ишекләрен кагып, хәер сорашып йөргәннәр. Ә бүгенгесе көндә хәл башкача. Ятимнәрне дәүләт үз канаты астына алып тәрбияли. Шуңа күрә илгәреләрнең хәле хәзерге ятимләрнекенә караганда авыррак булган дип әйтә алабыз. Әмма ятим ул барыбер ятим инде. Ничек кенә булмасын, аларга җиңел түгел. Ям істеп дөньяға ягымлы яз килә, ә минем күңелемдә кыш һаман. Юк минем үз йортым, югати әнием, бу җирдә кояшта юксынман, юлымда гөл тыман, гөл тыман. Яқты яз, нурлы яз, дәртле яз. Син кайчан килерсең күңелгә? Гөлләрем өстенә быелда яшьләрем түгелә, түгелә. Кичер яз күңелгә нурларын үтә алмый, шул нурга төренү теләгем.
Çeşekler biresin Bulekka uzun Ni birim yala yüreğim Yaşkına şul minin bulegim Bulegim Yaktı yaz nurlu yaz Dertli yaz Sin kayşam gelirsin Kungilge Güllerin üstüne Bayılda Yaşlarım tügüle Tügüle Yarı eli güller siz mini anlıyorsunuz İrkelep qarıysız siz gene Görmedi siyunaz Yok minem aniyem Eytigiz barı bir söz gene Balam deyip barı bir söz gene Yaktı yaz, nurlu yaz, dertli yaz Sen kaçan gelirsin Kungilge Güllerin üstüne Bu yılda Yaktı yaz nurlu yaz Dertli yaz Sen kayşam gelirsin Kungilge Güllerin üstüne Bu yılda Yaşlarım tügüle Tügüle Şitlerde қоңғырап йөри бала. Қойтыр яққа туры юлы юқмы? Юғалтқанмы ата-анасының қышағынан олған жылылықны? Жуйған әллә туған яқта янған гәребедей йолдызларның нурын? Неге икән шиттә эзләп йөри арык гәүдәсенә жылы урын? Бер ымсыны гына җитәм икән? Аң, җигәрлек кирәк хыялларга. Кем менелгән былбыл канатында тик бөркетләр кунган кыяларга. Сыкыран мала, үксез бала кебек артып җиткән ятимнәрнең саны. Канат ачылмаган бала кышның очраклыктан гына тора җаны. Мәшеләр бар, тырнаклары үткен, тешләр яман урам этләренең. Бер самырлый, берсе шыңшый аның. Шуларыннан саклан, шүпләреннән. Арысланнар бик үк вакланмыйлар. Калдык азык, юк бар калҗа кабып. Күңелдәге күңелле хыяллар китәр әле вакыт белән агып. Бәгырьләрне телеп, төнгә багып. Мөхтәрәм җәмәгать, без бит мусульманнар. Без бит каты бәгырьле булырга тиеш түгелбез. Әгәр дә ятим балаларга тиешле кадер-хөрмәтне күрсәтмәсәк, һәм алар турында томчы да кайгыртмасак, без үзебезне хак мөмин мусульман дип атый алабызмы соң? Мөхтәрәм җәмәгать, оныта күрмәгез. Ятимнәрне безнең
олларыбызга китереп күзләребезгә күрсәтүче ул Аллаһы Тәгаләдер. Ятимнәрне күрсәтү белән Аллаһы Тәгалә безнең иманнарыбызны сыный, ә без сынатырга тиеш түгелбез. Ятимнәр хакын белеп, аңлап, аны тиешле дәрәҗәдә үтәргә тиешбез. Аларның бит гаиләләре юк. Әти-әниләре үлгән яисә үз теләкләре белән балаларын чүплеккә ташлап качкан. Монда сабыйларның гаебе юк. Алар гынахсыз сабыйлар. Алар безнең елмаеп каравыбызга, җылы сүзләребезгә һәм тиешле мөнәсәбәтләребезгә бик нык мохтаҗлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә аларны шатландырырга кушкан. Әгәр дә без аларны шатландыра торган булсак, ул чагында Аллаһы Тәгалә дә безне сөендерәчәк. Бу сүзгә дәлил Аллаһ илчесенең сүзләре. Ул дөрестлектә җәннәттә бер йорт бар. Ул йорт шатлык йорты дип йөртелә. Ул йортка беркем дә кермәячәк. Бары тик мөмин ятимнәрне шатландыручылар гына керә алачаклар дигән. Мөхтәрәм җәмәгать, күрәсезме? Изгелекләр кылу өчен нинди мөмкинлекләр бирелгән бу дөньяда? Без бу мөмкинлекләрдән һичшиксез файдаланып калырга тиешбез. Әле без исән. Бу дөньяда мәңге яшәмибез. Уйлагыз, фикерләгез һәм бу мөмкинлекләрдән файдаланып калыгыз. Әгәр дә файдалана алмасагыз, аннары соң булыр. Басылмый, hiç de basılmay yürekinin yanıları Bigreklerde ağır iken etisiz kalıları Ennisiz kalıları Yangıl ernip durayken Eskənlər Moңluraq bulayken Moңluraq bulayken Etisiz de, ennisiz de Bilmimini Yaşarga ikisinin birsi de yok Etti deyip deşerge, emni deyip deşerge Cangil ernip durayken Күңілгіл туlayken Etti ennisiz iskenler Moңluraq bulayken Moңluraq bulayken Yürekteki düzelmez yaralarga Yazmış merhametlirek şu etili balalarga Ennili balalarga Yangıl ernip durayken Күңілгіл
Мұңлырақ була икән. Без балаларын югалтқан ата-аналарны кайгы хәсрәткә төшкән вакытларында күңелләрен тынычландыра торган сүзләр әйтеп ятырга тырышабыз. Әйе, бу эшне кирәкле һәм өстебездәге бер бурыч дип аңлап эшлибез. Шуңа күрә алар янына барабыз. Аларны сәламләп, кайбер чакларда төрле бүләкләр дә, садакалар да бирәбез. Ләкин кызганычка каршы, әгәр балалар әти-әниләре вафат булып, ятим калсалар, хәл үзгәрә. Безнең ярдәмебезгә мохтаҗ булган вакытларында без алар янына бик сирәк барабыз, яисә бөтенләй дә бармыйбыз. Аларның хәлләрен белмибез, аларны тынычландыра, юата торган сүзләрне дә әйтмибез, аларга бүләкләр дә бирмибез, башларыннан да сыйпамыйбыз. Нигәдер без үзебезнең балаларыбыз хакында гына уйлыйбыз. Безне башка кешенең кайгы хәсрәтләре, әрнү сыкраулары бөтенләй борчымый да, кайгыртмый да шикелле. Иң мөһиме үз балаларыбыз. Ә калганнар әйтерсең бөтенләй җир йөзендә юк. Бу хакта Габдулла Тукай зарланып, бәгырьләребезгә үтеп керерлек итеп шигырь иҗат иткән. Чөнки үзе дә ятимлек ачысын бик нык татыган. Кызык сезгә, яшь балалар, кышкы кичтә җылы өйдә утырасыз якын мичкә. Утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп, шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә, утыргансыз матур гына рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә, әнкәгезнең сөйләгән әкияте берлә. Тыштан иссен ашы җилләр, туссын карлар, өй түбәсе саламнары килсен тармар, суыклыктан очар кышлар очалмасын, сезнең урын, җылы, әйбәт, ни кайгы бар. Тышсын, ләкин исегезгә кайсы вакыт. Һәр кемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр, ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк. Эше бите, борыннары үлми калса яхшы алар салкынлыктан. Кайберсенең шуннан була үлемнәре. Ышрый калса сезгә шушындай ярлылар, яшьле күзле, моңланганнар вә зарлылар, яшь балалар. Аларны сез яратыгыз. Җылы сүзләр әйтеп сөеп юатыгыз. Мөхтәрәм җәмәгать, менә бу юлларны укыгач, ишеткәч, күңелләрегез нечкәреп, пакланып китсә, сезнең дә ятимнәргә изгелекләр эшлисегез килер. Күгәрченем син канатлы, керче минем хәлемә, очып барып сәлам әйтче, әткәем, әнкәемә. Әйт аларга сагынуның, сагышымның барсында, ятим үсә дип балагыз, җиде ят арасында. Çıkmıyorlar izlerimden, gündüzde uzun kişlerinde, gözüm yumsam tigalarını, göremin düşlerimde. Ekilsinler yanlarıma, taşla bütün düşlerin, alarının yollarına, göz yaşlarım düşedim. Ekilsinler yanlarıma, taşla bütün
күгәрченем, син канатлы күрше минем хәлемә. Ошыл барып сәлам әйтче әткәем, әнкәемә. Әйт аларга сагыным, сагышымның барсында. Ятим үсә дип балагыз, җиде ят арасында. Әйт аларга сагыным, сагышымның барсында. Ятим үсә дип балагыз, җиде ят арасында. Ятим үсә дип балагыз, җиде ят арасында. Хөрмәтле радио тыңлаучы дусларыбыз, әле сез «Язмыш кычагында» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Рәмзилә Каһированың мәкаләләреннән һәм интернет челтәрләреннән алынды. Һәм Зәйфә Салихова, Мөнир Вафин, Зөлфәт, Эдуард Мустафин шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Ятимлек» исемле җыр, Җәмилә башкаруындагы «Ятим бала» җыры, Айфара төркеме башкаруындагы «Мин көтәм сине яз», Илнар Сәйфиев башкаруындагы «Моңлы бала» һәм Луиза Батыр Болгари төркеме башкаруындагы «Күгәрченем, син канатлы» исемле җырлар бизәде.